Бүгін Қазандағы хава тұрышы көйсіз боласыман. Бір қарайсың шилекләп яңғыр қия, икінші қарайсың ялтырап қияр шыға. Башқалада мұнды көчлі яңғырларының узған елдан яуғаны юқ иді ақырсы. Синоптиклар хава тұрышының мұндай тұтырықсызлығын ғадәти көрініш дебейлі һәм тынышландырырға ашыға. Мәскәүдә бір тәулікке айлық норма яуған иде. Бізде олай булмаячак. Сейчас у нас западный процесс. Хәзер бездә көнбатыш һава шартлары хакимлек итә. Шуннан да элек Россиянең көнбатыш өлешендә булган вазгыять гадәттә көнчыгышка да килә иде. Әмма Мәскәүгә зур казалар китергән Атлантик циклон бу юлы безгә килеп җиткәнче көчсезләнәчәк. Өстәвенә без аның көньяк өлешенә генә эләгәбез. Димәк, зыянлы яңгырлар көтмибез. Көннәрнең салкынайтуы шәһәрнең ял урыннарыннан да күренә. Бу Казандагы шәһәр пляжларының берсе һәм гадәттә монда июль аенда сөлге җәергә дә урын булмый. Бүген исә күргәнегезчә пляж буш, шулайда берән-сәрән булса да экстремаль шартларда күңел ачучылар бар. Рамил Фәйзуллин виндсерфер. Мондый төр спорт өчен һава торышының җилле булуы яхшырак та әле ди. Май аендан чыга башладык. Бигәйбә. Һава торышы? Бик шәп. Җил булганда бик шәп. Эшләрне калдырабыз, җилгә киләбез. Салкын булуы? Юк, салкын проблем түгел. Әйберләр булгач, киенәбез дә җырлыйбыз. Менә кишернегенә карагыз. Көз уртасында көздә җыя торган кишерләр шушындый размерда үсеп җиттеләр. Әле бит июльнең уртасы гына. Быелгы һава торышының яздан ук сәер булуы турында бакчачылар сөйли. Апрельдә ук җылытты, аннары май, июнь кыраулары белән куркытты, корылыгы белән сынады. Марселя Низаметдинова иртә елның уңышын җыя башлаган инде. Дөресен генә әйткәндә, мин бернинди үзгәреш сизмәдем. Bütün нәрсә мол булып үсә, менә bütün нәрсә. Кыярны да чиләкләп җыябыз. Әле яз көне генә чәчкән помидорлар да әнә бит әллә нинди матур булып, хәзер уже кызарып маташалар. Ә мин аны апрель ахырында гына чәчтем монда. Май аенда пикировать иттем. Сизмәделәр, үстеләр. Әмма июль уртасындагы төнге салкыннар куркыта. Бу вакытта гадәттә елның иң җылы кичләре була торган иде. Хәзер йоклар алдыннан электр мичен кабызырга туры килә. Суыграк булды, конечно, менә июнь аенда да. Әни өчен суык булды. Әнине алып килгәнем авылдан. Аның өчен салкынчарак булды. Мин аны киендереп, тирендереп, конечно, пеш тыгадыр ягын, электр пеше белән җылытадыр. Температурага килгәндә июльнең күрсәткечләре гадәттәгечә түгел ди белгечләр. Күп еллык күзәтүләр буенча тәүлекнең уртача температурасы плюс 21 градус булырга тиеш. Хәзер 19-20 генә. Сейчас июль месяц, самый жаркий месяц. Хәзер июль ул җәйнең иң кызу айы булырга тиеш. Һәм ул башка еллар белән чагыштырганда аерыла, ул кызу түгел. Беренче 2-10 көнлегендә температура климат нормасыннан түбәнрәк иде. Соңгы 10 көндә дә артык эссе булмаячак. Июльдә июньдәге кебек шиллә булмаячак. Яңгыр явуы ихтимал, әмма урыны белән. Июльдә аена 70 мм яңгыр яурга тиеш, әмма ул күрсәткечкә җитмәячәк. Бездәге һава торышына дөньядагы климат хәлләре йогынты ясый. Испания, Италия, Грецияләрдә 40 градус эссе. Ә без алмашынучан зонага эләгәбез. Рания Драхманова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.